Гаиләне баласыз бөтенләй дә күз алдына китереп булмый. Мондай гаиләне тулы дип атау мөмкин дә түгелдер. Әти-әниләр кай вакыт шушы тик тормас сабыйларыннан бераз гына арсалар да, өйдә бала тавышы яңгырамаса, йортның бар яме югала. Шушы тик тормасларны әхлаклы, инсафлы һәм акыллы итеп тәрбияләү өчен күпме көч түгәргә кирәк. Бәрәкәтле гаилә тапшыруының бүгенге темасы да бала тәрбияләү. Күп тыябыз баланы, шуның кадәр бала ымтыла шуңа. Начар бала юк. Әби бабалар нишләптер балаларны бозалар. Әби мескин рюкзакны да аскан, басып та тора, баланы гына утырта инде ул бала басып гына торырлык бит. Шаунама, ярамый. Менә шу ярамый белән, име? Аңлатмыйча да әле нәрсәгә ярамый. Без сүз белән сөйлибез, киресен эшлибез. Менә безнең эшләгән хаталарны эшләмәсеннәр иде. Шаярталар бит, автомобиль йөртү таныклыгын алганда да күпме тикшерү, күпме имтихан узарга кирәк. Бала алып кайтканда моның берсен дә таләп итмиләр. Шуңа да бу адымга барганчы иң беренче чиратта үзегезне әзерләгез. Бала тәрбиясе әнидән башлана инде ул. Чөнки бала әни карынында үсә. Тәрбияле, үзең тәрбияле булсаң, балаң да тәрбияле була инде. Дөресен генә әйткәндә, бала ана карынында тәрбияләнә башлый. Менә мин сезгә хәзер бер мисал китерәм, әйме? Машинада барганда шундый бер очрак булды инде. Авырлы ханым инде үзе роль артында һәм рок музыка куйды бу. Рок музыка ярамый бит инде. Бераз гына классик музыка тыңларга кирәк дигәч, ул бала дип җавап бирде. Ул бит җүләр, ул бит тупой, бер нәрсә аңламый диде. Мин дөресен генә әйткәндә, әйтәсе сүзләремне, уйларымны ничектер югалып калдым. Бу сүз түгел инде. Бу дөрес сүз түгел. Бу әни карынында бала булган, әни сүзе түгел, бала җүләр түгел. Ул инде баласына установка бирде, җүләр бит ул диде. Шуның өчен уйларга кирәк. Иң беренче, балага узгачта аны яратырга кирәк. Аны кабул итәргә кирәк. Һәм инде дөрес теге әйтәләр бит инде, образ жизни диләр инде, ничек була инде ул? Дөрес яшәү рәвеше алып барырга кирәк. Әтигә дә, әнигә дә. Инкубатор әни. Баланы үстерүче инкубатор әни. Әни карынында үсә бала. Шуның өчен иң зур эш, иң зур җаваплылык әнигә һәм дә инде әнинең сәламәт бала тапсын дисә, ир кеше хатынын сакларга тиеш. Хатынын теге нервландырырга кирәкми. Ни кадәр тыныч атмосфера була, шул кадәр тыныч бала туачак. Әни авырлы вакытта тыныч була икән, бала да тыныч булачак. Шуның өчен инде хатын-кызның сәламәтлеге ирләрдән тора, 150% дип әйтә алам мин. Шуңа күрә ирләр хатыннарын сакласыннар бик нык әйтеп. Бу чорда гына да түгел, бөтенләй дә гаиләнең сәламәтлеге, хатын-кыз сәламәт икән, бөтен гаилә сәламәт була. Бала туды. Әйтәләр бит, бала караватка аркылы ятканда тәрбияләргә кирәк баланы. Аркылыга яткандан арсың була инде ул. Бала тәрбияләү мәсьәләсе һәркем үзенчә аңлый торгандыр миңа калса. Һәрбер әти-әни үзен дөрес тәрбияләйм дип уйлый торгандыр. Иң беренче үзеңне тәрбияләргә кирәк. Без сүз белән сөйлибез, киресен эшлибез. Бала сүзне ишетмәй, бала безнең гамәлләребезне кабатлый. Ул шуны эшли. Без бер төрле мотор иттереп сөйлибез, эшләребез, гамәлләребез безнең бөтенләй дә икенче төрле. Менә шул гамәлләрне бала кабатлый. Итергә яратабыз бит инде аны. Тәрбияләү, балаларны тәрбияләү үзеңнән башлана. Менә үзеңне тәрбияләсәң, бала да тәрбияле була. Мөмкинчелек кадәр. Чөнки син тормышың белән, үзеңнең мисалың белән балаларга иң беренче укытучы булып торасың. Мин аны үзем дә яшьли аңлап бетермәгән идем инде. Менә һәр 3 бала дип әйтәм инде, беләме? Бик тә кайтарасы киләдер менә хәзер вакытларны кире.
һәм яңадан шушы балаларыма икенчерәк мисал булырга, әмма булмый. Менә безнең эшләгән хаталарны эшләмәсеннәр иде. 18 яшьтән алып мин имам шушы мәчеттә. Әле шул вакытта да башка килмидер, акыллырак китаплар укырга, үз тиңне эшләргә. Дини китап укыйдык, зикрләр эшлидек, намазлар укыйбыз имам. Бөтенсен эшлибез. Бүгенге дөньядагы килгән яңа китапларны укымыйбыз. Социология, психология буенча ничегрәк балаларны тәрбияләргә, нәрсә соң ул вообще психика? Аны бит инде гасырлар буе укыганнар кешеләр. Динебездә бар ул. Әмма ләкин аны динебездә күрер өчен кай вакыт менә шушы китапларны да беразны укырга кирәк. Аңлата алсам инде, имам. Кай бер кеше әйтә, нәрсәгә кирәк ул? Менә пәйгамбәрбез юлы белән яшибез. Понятно. Но ник соң ул пәйгамбәрбез юлы белән яшибез дигән мужик, имам, хатынын кыйный, әйтегез әле миңа. Пәйгамбәрбез хоть бер тапкыр күтәрдеме кулны хатынына? Юк. Шушул занимается психологическим насилием гаиләсеннән. Сез миңа әйтегез, хоть бер хадис бармы, кая булса да, Рәсүлебез алейхи салату вассалам үз хатыны өстендә, яисә балалар өстенә, оныклар өстеннән у психологическим насилием занимался. Хоть бармы андый? Мөселманнар гаиләсендә дөнья. Бөтенебез әйтәбез, хадис буенча яшибез. Пока без аны дип әйтик, современный телдә ишетмибез ул сүзләрне, без аны бераз аңлый алмыйбыз. Аңлый алмыйбыз нәрсә соң безнең белән. Андый кеше белән сөйләшкәндә, особый яраталар әйтә, ярый, хәзрәт, гынахсыз кеше юк бит инде ул. Сез мине гафу итегез, ул тәмәке тарту ул гынах. Ну ярар, аракы эчү ул гынах, ул зур гынах. Балаңны кыйнау. Ул инде гафу итегез, это уже преступление. Үзеңнән башларга. Вот үзең өстеннән эшлисең икән, үзеңнең самооценкаң нормально булса, не заниженный, не завышенный дип әйтик инде, модный сүз әйтим әле хәзер, самооценка турында. Әгәр дә ул нормально булса, син рахатланып китаплар укыйсың, динеңне өйрәнәсең, балалар үсә, алар шушы әти-әнигә карап үсәләр. Син сүгенмисең, балаларың сүгенми. Син тартмыйсың, балаларың тартмый. Это банально. Но балаң тартмас өчен әле. Андый гаиләләр бар. Әти әйтә, битте хәзрәт гомерендә бер тапкыр капмадым ди. Тәмәкене авызга ди. Балам тарта. Икенчесе, сез вот кайдыр этапта упущение произошло. Аралашу изилде. Связь бала белән изилде. 10-11 яшь, 12 яшь вакытта бөтенебезгә мәгълүм бит инде хәзер ул балаларның авторитет, әтинең, әнинең авторитетлары китеп бераз гына инде сверстникларның авторитеты үсә. Ничек эшләргә, чтобы син калдың, менә бу мөһим. Син әти-әни үз балаңа дус булып калырга ничек шуны эшләргә? Аның турында уйларга кирәк. Без уйлыйбыз, хадислар китерәләр инде миңа, баланы 7 яшьтән кыйнарга кирәк, намаз укымаса, ну аңлый алмыйм мен. Аңлый алмыйм, шариғат ягыннан кыйнау дигән әйбер, безнең кеше бит инде аны үзенчә аңлый. Кыйнау дигән әйберне. Тотып дубинка белән башына сугу түгел ул. Аны китапларны беразна укысыннар, кешеләр. Мен аңлатмыйм, мин яратмаган тема. Кыйнау дигән әйбер ул, Балага кул күтәрү никогда не приводил к хорошим результатам. Я белмим. И күргәнем юк. Чтобы син баланы кыйнысың, и бала прям вот, да, прям супер-пупер үсә. Да, Алла сакласын. Балаңны утырып сөйләшү аның белән, аңлату аңар бик кирәк. Аңар сорау бирү, Пәйгамбәр шулай тәрбияләгән сахабалар. Ул сорау биргән. Алар җавап эзләгәннәр. Балага сорау бирәсең, ул ишеннән җавап эзләсен. Шәхсән үземнең тәҗрибәмдә шундый бер мисал бар. Әти-әни балага аллергия сәбәпле кәнфит ашауны рөхсәт итми. Әби баба инде яраткан оныгына яшереп булса да 1-2 конфетны биреп җибәрә. Менә монда балада деформация башланырга мөмкин дә. Әти-әни рөхсәт итми, әби бабай рөхсәт итә.
Демәк, әти-әни сүзе һәр вакытта дөреслеккә туры килми. Өлкән буын вәкилләренең үз-үзләрен шулай тотышы ата-ана авторитетын бик нык төшерергә дә мөмкин бит. Әби-бабайлар элегелектән алар тәрбияләгән һәм хәзердә тәрбияләсә аның зыяны юк. Дөрес иттереп тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә әби-бабай дөрес тәрбия алган икән, үзе әби-бабаларыннан, бу чиракта инде ул балага дөрес тәрбия бирә ала. Үзенең аныкларына да дип әйтәм инде мин. Хәзерге заман баласы элекке балалардан нәрсәсе белән аерыласың ул? Бала инде ул. Хәзер безнең гаджетлар килеп керде бит инде. Менә шул гаджетларны бетерер өчен бәлки әби-бабаларның булышлыгы күбрәк кирәктер бу чиракта. Әби-бабалар әгәр дә үзләре эшләмәсәләр, миңа калса менә элекке әбиләр кебек тәрбияле белүчеләр юктыр хәзер. Элек ничектер әбиләр безне татар халык әйтемнәре белән шулай тәрбияләделәр. Аягыңны селкетмә, идән юганда чит-читне калдырма, ирең шадра булыр. Соң түгелсә ирең исерек булыр. Тырышасың, тырмашасың, бит инде ул суны түкмәскә, ансын эшләмәскә, алар безне куркытмаганда. Ну менә шундыйдыр, ниндидер юмор белән ничектер татар халык әйтемнәре белән алар безгә җиткерә белгәннәр, нәрсә яраганын, нәрсә ярамаганын. Бер кайчанда ярамый дип әйтмәде дип әйтеп булмый. Ярамаганны ярамый диделәр һәр вакытта. Ярый икән тыймадылар. Әгәр дә без бит инде ярамый, барма, җыгыласың, кирмә, пычранасың. Бездән андый нәрсә булмады, без рәхәтләнеп пычрандык. Балаларга менә шул җитми хәзер. Ни өчендер теге курчак кебек киендереп куялар да баланы, селкетмиләр дә тияни. Ну аның өчен бит инде хәзер машиналар бар. Киемне алмасыннар кыйммәтлене. Кыйммәтле кием кирәк ми балаларга, ул аның кыйммәт икәнен белми бәясен. Чиста булсын ул, матур булсын ул. Үзенә ошасын баланы. Менә шуны уйларга кирәк. Бакырдасын рәхәтләнеп, ятсын ул шунда, теге суда. Икенче уланда ятырга ярамаган, киргә ярамаганын аңлый, ә былай ул аңламый. Күпме, күп тыябыз баланы, шуның кадәр бала ымтыла шуңа. Әби-бабайның тәрбиясе дә, әти-әнинең тәрбиясе дә алар бер булырга тиеш. Әгәр дә гаиләдә әйтеп үткәнемчә, элекке тапшыруларда да әйттем, ике гаилә бергә тора икән, бу очракта балага булган мөнәсәбәт бер төрле булырга тиеш. Таләпләр бер булырга тиеш. Берсе рөхсәт итеп, икенчесе рөхсәт итми, алай булганда баланың тәрбиясе булмый, бала бызыла гына. Һәр вакытта таләпләр бер булырга тиеш гаиләдә. Ярый икән, ярый, ярамый икән, ярамый. Чик буйларга тиеш. Ниндидер теге чикне сызып куярга кирәк бала алдында. Аның өчен эшләргә кирәкми. Әби-бабалар бит безнең хәзер бөтен нәрсәне эшлиләр балалар өчен. Аларга тапшырсаң, тагын бит әле ул ике яклы. Әби-бабалар нишләптер балаларны бозалар. Теге үз балама бирә алмады, менә аныгыма бирим әле дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Иң элек әти-әнидән сорарга кирәк. Нәрсә ярый, нәрсә ярамый балага. Килде икән ул кунакка, демәк иләрендә кебек булырга тиеш анда да. Аха, миңа килде әле бу, мин бөтенесенә рөхсәт итим әле моңа дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Юк икән, юк. Утырып ашый икән стол янында, ашасын утырып стол янында. Ашар өчен урын бар, уйнар өчен урын бар. Уйнады икән уенчыгын әби-бабай җыярга тиеш түгел. Бала үзе җыештырырга тиеш артыннан. Менә мин транспортта, шәһәр транспортында җөрим. Мескен әбиләр балаларын мәктәпкә илтәләр. Зур балалар инде алар. Әби мескен рюкзакны да аскан, басып та тора, баланы гына утырта инде ул. Ул бала басып кына торырлык бит. Әби үзе утырсын, рюкзагын алдына алып. Юк, бызабыз балаларны. Мөстәкыйльлеккә өйрәтмибез бөтенләй дә. Аннары соң әйтәбез. Ни өчен әле безнең ир-егетләребез әзер түгел? Ул әзер булмаячак беркайчанда. Чөнки аны әби белән бабай бузып бетергән, әти белән әни бузып бетергән, иркәләгән, барысы да аның өчен дип яшиләр. Бер бала була инде ул гаиләдә. Анык була инде ул берәү. Эй, ул бит минем берәү генә, ничек инде мин аны алмыйм, ул бит минем берәү генә, ну ал син аны. Чамасын белеп ал. Чама хисе булырга тиеш. Бала нәрсә теге әйтәм бит инде. Тәртип бозса да, нәрсә бозса да әби-бабай барбыр алып бирә. Юк инде ул чиракта бераз гына көтеп торырга кирәк. Юк икән, юк. Телефонны да алып куярга кирәк. Уйнатмаска кирәк балаларга. Телефонны азрак бирергә кирәк. Күпме азрак. Аннары соң әйтәм бит, бала тәрбияләгәндә күп вакыт тотылырга тиеш балага.
аз акча тотылырга тиеш. Бала тәрбияләгәндә. Күбрәк вакытны бирергә кирәк балага, игътибарны күбрәк бирергә кирәк. Эшнең кызу вакытында яисә карьера үскән чорда хатын-кыз бала табып, аннары кире эшкә ашкына башлый. Минемчә, дөрес тәрбия булсын өчен әти-әни бала янында булырга тиеш. Ә инде бала ярату һәм игътибар тоеп үсә икән, бигрәк тә әти-әнисе аны кызыксындырган барлык сорауларга да җавап биреп, конфликтларны да тыныч кына хәл итсә, монда инде дөрес тәрбия булуы турында шик тә кала алмый. Начар бала юк. Все дети хорошие. Бала, динебездә әйткәнчә, бала туа, ул чиста булып туа. Гынахсыз, име, чип-чиста ул, фәрештә. Аның гынах язылмый, име, әгәр дә бөтенебезгә мәгълүм бит инде, сабыйлыкта, балиглыкка җитмәгән бала мәрхүм булса, ул җәннәткә керә. Анардан сорауда юк, бернәрсә юк. Вдруг шушы балалар мәктәпләрдә, садикларда ленс эшли башлыйлар. Агрессив булалар. Почему? Сорау туа бит. Ни өчен? Ни өчен бала агрессив? Мин бит аны алай тәрбияләмим. Уйлагыз, нәрсә җитми балага? Сөйләшегез аның белән. Банальный бер анда җитми. Мөхәббәт, име. Һәм внимание балага. Бәлки Алла сакласын тоталитарные әти-әниләр, которые только вот так вот шаунама, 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 ярамый, ярамый, ярамый. Менә шу ярамый белән, име. Аңлатмыйча да әле нәрсәгә ярамый. Попробуйте через позитивное подкрепление. Мен аны күптән түгел һаман шул сүзне искә төшердек инде. Негативное подкрепление, позитивное подкрепление. Менә когда кеше нәрсәдер әйбәт әйбер эшли, хатының, ирең, балаларың, анда белмәм дә, синең белән бергә эшләүчеләрең, синең астында эшли торган кеше, все әйбәт булганда, внимание да юк аңар. Так должно быть. Алай булырга тиеш ул. Тиеш дигән сүз такой, прям кызык сүз инде ул. Как только берәр нәрсә хата ышкынса, шундук сразу аңар нәрсә булды әле, син ничә була эшләдең, була ярамый фәлән дигән. Сразу реакция китә. И балалар күп вакытта әле будут современным тел белән әйткәндә, яшьләрнең теле белән зихири итәргә. Если позитивное подкрепление булмаса, бала алар кызык балалар алар. Хоп, какой-то илхам килеп китә дә, ул посуду жуып куя. Син шундук килеп, эй балам җаным, рәхмәт яусын. Шункара арган идем бит. Шундый ярдәм иттең бит син миңа. Алланың рәхмәт яусын сиңа. Все, подкрепление произошло. Бала нитте. Бүлмәсен җыештырды, эй рәхмәт инде җимеш. Шуның кадәр ярдәмче үсә икән үземдә. Шуның кадәр җиңел әйттең син миңа тормышымны. Аллага шөкер, рәхмәт яусын сиңа. Аллага мең шөкер итәм син минем булганга. Все, подкрепление произошло, закрепление булды. Ага, бала чиста бүлмәне тота, беркем игътибар итми абсолютно. Как только бер-ике бер ята, тотына монда инде вәт син. Бала белән күбрәк булырга кирәк. Безнең хәзер бала табаларда күп кенә эшмәкәр хатын-кызларыбыз чыгып китә эшкә. Иң кирәк аралыкны, ани кирәк аралыгын хатын-кыз идә юк. Аннары соң әйтәләр, ни өчен әле минем балам шундый булды? Ни өчен әле ул шундый гиперактивный булды? Нәрсә булды икән бу балага? Мондай түгел иде бит дип. Чөнки анга әнинең энергетикасы җитеп бетмәде дигән сүз. Әни бит аны үзе тапкан, үзе карарга тиеш. Аты 6 айдан манда, 5 айданмы нянечкага калдыралар да, әби бабайга калдыралар да, әби бабай бит аны тапмаган. Әби бабай үз баласын үстергән инде ул. Әти-әни үз баласын үстергә тиеш. Бик кирәк булганда гына әби бабайга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Чөнки әби бабайның үз тормышы. Аларның үз тормышлары. Менә шуны айыра белсә безнең яшьләребез бик әйбәт була. Җәмәгать, ничек балаларны тәрбияләргә бик күп яхшы китаплар язылган. По детской психологии. Алар абсолютно динебезгә каршы килми. Менә күп менә мин укыдым,
Мин гаҗәпләнәм, настолько без хадис эчендә күрә алмадык икән ул сүзләрне. Пәйгамбәребезнең тормышына карасаң, через призму этих книг. Мәйтәм, менә бит пәйгамбәребез, Рәсүлебез алейхиссалам нишәмә гасыр элек ни психология дәресләре юк, ни социал бер нәрсә юк, абсолютно. Бер ни китап юк. Гомерендә тотып бер китабында укымаган, иман. Әмма ләкин бөтен тормышы белән безгә бөтенсен күрсәткән. Без аны просто күрә белмибез. Пока безгә шәйнәп бирмиләр, аңлатып. Мин шундый үзем. Пока миңа шәйнәп бирмәделәр, аны аңлатып. Пока мин берничә китабын укымадым ул мәсьәлә буенча. Мин аны аңлый алмадым. Хәтта сөйләшү мәсьәләсе. Ничек балалар белән сөйләшергә? Менә ул мәсьәләгә дә өйрәнергә кирәк. Безнең әти-әниләр безне тәрбияләгән бит инде, менә шундый әйбәт булдык бит инде. Ну, давайте будем честными, ребята, да? Ну, не все там гладко. Без һәр даим әти-әни безгә рәхмәтле. Һәр вакыт аларга мең шөкр итеп яшибез. Менә шундый әти-әним булмаса, мин шундый булмас идем әле. Мең шөкр итәм мин әти-әнимә. Әмма ләкин менә прямо идеаль рәвештә түгел. Без һәр вакытта үз үстебездән эшләп, алга юнәлеп барырга тиешбез. Шулай түгелме? Бишектән алып ләхеткә кадәр. Аллаһка шөкер. Һәм минем укытучым Махмуд хәзрәт безгә гел әйтәдер, сез ди мөселман кешесе ди, Ниязный. Ул умарта кыртык, бал кырты кебек булырга тиеш. Ниме? Бал кырты чәчәккә утыра. Анда һәм балын җыя ул, но анда тузан да бар, шулай бит? Тузанны алмый бит. Балны ала. Шулаймы? Менә мөселман кешесе дә. Берәр нинди информация килә икән, информационный поток көчле бара хәзерге 21 гасырда. Бик көчле информационный поток бара. Менә бөтен информационный потоктан мөселман кешесе үзенә файда алырга тиеш, балын җыярга тиеш. Җинкерле, хотлы тузанын калдырырга тиеш, алманы просто и все. Шуңа күрә теге только дини китап укырга кирәк дип түгел җәмәгать. Бөтен китапларны укырга кирәк, шамалап. Аның неен карап, менә бу Рәсүлебезнең тормышына туры килә икән, аның хәдисләренә туры килә икән, ничә баланы кулланмаска. Әгәр дә синең тормышың ямләнә икән, әгәр дә синең эчке дөньяның үзгәрә икән, яхшы якка ничә баланы кулланмаска син? Кулланып була. Аллаһка шөкер. Әлбәттә, әти-әниләр күбрәк укыса, бала тәрбияләү психологиясын, бала психологиясын. Бу чиракта миңа калса, аның зыяны юк, файдасы гына бар. Файдасы бар. Дөрестән дә, әгәр дә бала камыр белән нәрсә белән уйный икән, уйнасын ул. Алда әйтеп үткәнемчә, бар нәрсәне дә үрмәләп җиргәндә дә бала үзенә каба бөтен нәрсәне, нәрсә булды икән минем балама диләр. Аның яше шундый. Ул кавып карый, тотып карый, иснәп карый, кулы белән эшләп карый. Әгәр дә шулар булмаса, безнең баладан нәрсә үсә инде? Кавып карый, 10 тапкыр җалап карасын ул коверны, торцинаны только. Аннары ашарга ярамый икән дип уланда якында килми. Әгәр синең әйтеп утыр, ярамый, кит, ярамый, уланда барбар барачак. Но уланың кала уже, уланың не отработала, уланың уже остается баш миендә. Чөнки уланы үтергә тиеш ул этапны. Һәрбер этапны үтерләргә тиеш. Белмим, безнең балалар савыт саба белән дә уйнадылар, бар нәрсә белән дә уйнадылар. Тыймадым мин андый вакытта. Суда да яттылар, лужага да керделәр, анакларын да шундый, Аллаһка шөкер. Үзеңнән башладың, иң мөһим шул. Дальше бала карнында икән, әнисенең аны белән сөйләшү, аңар Коръән уку, зикрләр әйтү. Бала рәхмәт инде хатыныма, ул һәрбер бала эчендә булган вакытта уларга хәтим чыкты үзе. Ясиннәр укыдыр. Эчендә булганда. Ул бала Коръән тыңлап җыка китәдер, бәлки андаймы. Коръән тыңлап уянадыр ул. Бу эшне әти эшли алмый аны. Әти эштә ул, арып кайта ул, әлхәм максимум ясин чыгасың инде, да? Но основной шул вакытта әни бала белән. Һәм әни Коръән укып, зикрләр әйтеп, аны белән сөйләшеп утыру, аны көтеп, балам җимешем, сине шуны кадәр яратабыз, сине көтәбез. Но здоровый психология белән бала туачак. Һәм ул бала, һәм ислам дине безгә, һәм татар милләте безгә күп файда китерә була. Гомумән җәмгыятькә, гомумән икенче милләтләргә ул адекватный кеше булачак. Шуннан да
кишилекле кеше булачак ул. Менә ансы мөһим бит. Кеше күп ул. Менә кишилекле кеше бик күп түгел шул, дип әйтик. Үзебез чын кеше булып калырга үстебездә күп кенә эшләргә кирәк. 12 яшькә кадәр халкы формалаша, аның төрле яклап формалаша. Шуның өчен, 7 яшьтә, 6 яшьтә основной бетә. Переделать авыр баланы, перевоспитывать дибез инде без аны авыррак. Нәрсә ярамый, 7 яшьтә инде бала бөтен нәрсәне полностью белергә тиеш. Әхлак тәрбиясе дибез без аны. Нравственное воспитание дибез дөресен башка рус телендә әйткәндә әхлак тәрбиясе. Теге әйтәләр бит, социаль норма поведения диләр, социальная норма поведения. Норма үзеңне тоту кагыйдәләрен бала белергә тиеш 7 яшькә кадәр. Чөнки ул уже мәктәпкә китә. Мәктәпкә киткәнче бала белергә тиеш, кайда үзен ничек тотырга. Теге саморегуляция, үзен үзе тотырга өйрәнергә тиеш, контрольдә. 7 яшькә кадәр. 7 яшьтә ул формалаша. Энергетик яктан әни белән бала бергә бәйләнгән. 3 яшьтән соң бала үзеннән үзе китә. Күбрәк, менә бала тугач та әйтәләр иде элек. Алма кулга яләндерәсең. Менә бу вакытта безнең әбиләр дөрес эшләмәгән. Әниләр ни өчендер? Баланы күбрәк кулда йөртсәң, 3 яшьтә бала үзеннән үзе китә. Аннары балалар бакчасында да яхшы ияләнә бала. Кулда күбрәк җыртырга кирәк баланы. Кулга ияләнә дип түгел. Анда бит инде эш булган, эшләр өчен бала җылап ятырга тиеш түгел. Чөнки бала кечкенә генә булса да ул уйлый. Мине ташладылар, мин беркемгә кирәкми дигән. Баланың бит аның баш мие бар. Уйлый бит ул бала, тере бала, ул уйлый. Димәк, мин ташланган. Миңа бернинди булышы юк, бер кеше килми минем яныма. Бала кычкырып ятканда, без аңа игътибар итәргә тиеш. Аның возраст шундай, ул аны әйтә алмый. Тел белән әйтә белми бит ул. 3 яшьтә инде ул полный тел белән сөйләшә башлый. Ул уже теге тулысынча тел белән әйтә ала үзенә нәрсә кирәген. Бу вакытта баланың һәр йылаганына аны битараф булырга ярамый. Акыртып ятырга ярамый баланы. Ул баш мие үсешенә бик нык зыян китерә. Андый нәрсә. Әгәр дә акыллы, сәламәт бала булсын дисәк, без балага игътибар бирергә тиеш. Күбрәк бала белән сөйләшәбез, аралашабыз, кулда йөртәбез, яратабыз, шул кадәр акыллы, сәламәт бала булачак. Өйдәге тәрбиядән калан әти-әни баланың төрле тәрбия үзәкләренә дә йөртә. Кайберәүләр бер генә түгәрәк белән шикләнсә, икенчеләре исә барысын да кылышларга тырыша. Бу хәлгә дөрес караш нинди икән соң? Монда баланың яшь үзенчәлегенә игътибар итәргә кирәк. Төрле түгәрәккә йөртүдә аның кирәге дә юк миңа калса. Бер тыныч кына утырып тора торган баланың холкына карарга кирәк. Темперамент нинди? Әгәр дә бала бик шук икән, дөрес, монда балага утырып эшли торган түгәрәкләр дә кирәк, һәм дә инде үзенең энергиясын чыгара торган кирәк. Күбрәк суда йөзү дим инде мин. Барысына да әйтәм, кечкенә балага да ярый ул, барысына да ярый. Суда йөзү ул инде 6 айдан бар аның хәзер түгәрәкләр. Аннан соң менә баланы бирәбез бит инде бер түгәрәккә. Например, мәсәлән, теге нәфис гимнастика кызларына бирделәр ди, малайларына. Футбол, хоккей, кызларына фигурный катание, биюгә, тагын нәрсәгә, тагын төрле түгәрәкләргә. Артыгы кирәкми. Өстериләр, тегендә өстериләр, монда өстериләр. Мескен бала ара. Шуннан соң әле укырга кергәч, аның бит әле дәресләре дә күбәя. Балага күпме нагрузка. Бик күп нагрузка. Үзе сайласын бала. Биреп карарга кирәк, тегесенә дә бирергә кирәк, бусына да бирергә кирәк. Беренче вакытларда әйтә инде алар. Минем йөрисем килми. Минем үземнең генә 3 яшьтә бирдек без аны нәфис гимнастикага. Дәвани, әйт инде әнигә, тигә, йөртмәсеннәр мине. Битәм, әтиңә нин кушты? Сөйләш алар белән. Беренче елны шулай йөрдек 4 яшькә кадәр. Аннары соң үзеннән үзе китте, хәзер рәхәтләнеп йөри. Шул берәү. Хәзер аның бурычы уку. Тип бурычы. Аннары соң гимнастика, нәфис гимнастика. Артыгы кирәкми. Бишлегә укуны мин аны бөтенләй дә аңламыйм андый әти-әниләрне. Баланың үзенә кирәкле белеме булса, бишле ул әти-әнинең миңа калса үзләре ала алмаган бишлеләрдер инде ул, дөресен генә әйткәндә. Бишле белән генә бишлегә укучылар күп кенә, гел бишкә генә баручылар,
1% айта аламын енді, артық көп демесем де, өздерін табылмайшы йөрүчеләр бар. Қызыл дипломнар алып шығып та, алар өздеріне орын таба алмайлар. Әгер де енді міне кім ортача оқып барған, 4-лі, 5-лілер, анда 3-лілер де бар. Алар тұрмышта өз үйлерін тапқан, ақшасында эшлей бар нәрсесі бар. Әмінда ол нешіктір міне білім алырға, әтенеге ярар үшін деп, 5-лі белгесі алыр үшін нәрсесеген эшләмей бала. Әгер де біз талап етебіз екен гіл 5-ліні. Оқы екен балаға, жеңіл берілі екен. Оқысын 5-лі. Аның бірінінде ауырлығы жоқ. Әгер де балаға берілмеген екен, біз артығын талап ете башлайбыз екен. Міне бұл чырақта біздің психосоматик ауыртулар келіп шығар. Қазір біздің шекер ауыртуы білен ауыртучы балалардың саны елдан ел арта. Бұл депрессия, стресс. Әтиәненің талабы биік, баланың мүмкіншілігі төбен. Талап етебіз яқшы белгілер, яқшы оқуны бала болдыра алмай. Һәм ол өзіне талап қойып, нендедір депрессия, стресслар кечіре, міне шул психосоматик ауыртулар бик көп келіп шықты. Анда шекер чирәләнең берсегенә, анда бик көп ашказан эчек ауыртулары дейсез, анда не деген ауырту? Онкология көбәйде. Онкологияның сәбәпләре шул укугына түгел инде дөресен әйткәндә, анда инде башка сәбәпләр дә бар. Әмма шекер чиренең төп сәбәбе ашаудан түгел, стресс. Нәселдән дә бар, һәм инде стресс. Неврология ауыртулар бик күп килеп чыга. Гипертония белән балалар ауырта башлый, кан басымы күтәрелеп, күп кичкенә балаларны уйлап карагыз әле шуны. Мәктәп программасы бик авыр. Бөтен балада булдыра алмый. Иешләрен бик күп бирәләр. Бу турыда да бераз гына уйланырга кирәк. Укытучыларга иешне бик күп бирәләр. Менә минем анагым 1-нче класста укый. Бездә торды ул 2 атна. Минем чәчләрем үрә бастанда. Ул иешне әле 1-нче класс баласы, алар ничә 4-5 действиедән торган математик задачалар шешәләр. 1-нче класс язырга кирәк күбиттереп, күчереп язырга бирәләр. Баланың баш мияле безнең ул әзер була язуга 8 яшькә генә. Алар әле карарга да тиеш. Истә калдырга тиеш. Һәм инде һәрбер хәрефнең ничек язылуын ул бит аны белергә тиеш. Ул бит действие һәрберсе нидә булса эш, баш миендә бит алар участоклар төрле җирдә. Менә нәрсәгә мин шаккаттым. Без сызып отырган вакытларда алар инде диктант язалар. Анда әле английский бар, анда татар теленнән бар, анда математикадан, анда рус теленнән укырга баранда, һәм дә инде тагын игә ниндидер ясап алып килергә. Шаклар каттым. Кызым, мен әйтәм, балам, ничек түзеп бетерәсең син? Хәзер ни өчендер югары белем алырга дияте, яни. 1-нче класска бала киреп өлгермәгән, алар уже югары белем турында уйлыйлар. Бала әле мәктәпне бетерәсе бар. Югары белем бөтен кешегә дә кирәкмидер инде ул. Менә чит илләрдә югары белемне ала, акчасы күп кеше, һәм инде бик яхшы укучылар гына. Бездә барысы да югары белем ала хәзер. Эшләргә кеше дә калмады инде. Һәм шундый бер әйбер бар, әтиәниләргә, наверное, бәлки кирәкле насихаттыр инде. Мин үзем яшь әти дип әйтик инде, име? Ну, бераз китаплар укыгач, беләсең бит инде ул кайбер әйберләрне. Балага тәртип әйтмәгез. Мин бит сине ашаттым, киендердем, торак мәсьәләсен карадым, укыттым. Име? Укытма. Ашатма. Тудырды да. Ну, алай булгач инде. Аннарсын тәртип әйтерлек булса, лучше эшләмәскәдер инде. Тәртип әйтмәгез. Бала өчен ул зур из булып кала тормышта. Әгәр дә әтиәни гел үкенә икән, ул бит үкенү кебек. Менә мин сезгә күп акча тоттык инде, фәлән дигән, күптән инде без әллә нинди йортларда яшәр идек. Без бит менә сезгә тырыштык. Әле ул әтиәниләр начарлык дип әйтми, начарлык белән әйтмиләр алар. Шуны мин просто бераз гына китаплар аша дип әйтик инде укыган әйберне төзәтеп китәсем генә килә.
алар шын көңілден тегелер қадірләсін деп әйтәселәре килә. А эффект получается обратный. Аңлайсызмы? Менә һәрбер сүзне ике төрле әйтеп була бит, әйме? Булар да яхшылык эшлим дип эффект икенче була. Совершенно икенче була. Син балаңа әйтәсең, андый сүз әйтәсең икән, biz бит инде менә тырыштык, эшләдек, әллә без инде Mercedeslар да ала аладырык, әллә нәрсә ала аладырык, но без сезнең өчен, сезне укыттык, сезне ашаттык, ким булмасын дип. Ә сез хәзер бездер кирәкми ул. Кирәкмидер алай әйтергә. Ул балаларга из булып кала. Алар урысча әйткәндә это чувство вины вырабатывает. Шөкерне не вырабатывает это абсолютно. Это вырабатывает чувство вины балада. Бала гаипле саный үзен. Ул шөкер алай шөкер итәргә өйрәтеп булмый, алай гаипле булырга өйрәтеп була. Һәм ул гаип белән ул гомер буе яшәгәннәре. Уже определенный травма ала бала кичкенә нәрсә кирәк. Гаиләдә булырга тиеш сәламәт атмосфера дип без аны. Сәламәт атмосфера һәм баланы бөтен барлыгы нинди бар, шулай яратырга кирәк. Мин сине бишле алган өчен генә яратам дип түгел, син шуны эшләгән өчен генә дип түгел, баланы яратырга кирәк. Барлыгы белән дә, юклыгы белән дә, баланы әрләгәндә нәрсә дип әйтергә кирәк балага? Әрлибез баланы бит инде без бит күрәк өйрәнгән син дип әйтергә. Син шулай, син тигләй, безнең олыларда да бар ул син тигләй. Әйтергә кирәк, миңа синең менә бу эшең ошамый. Мин эшләптер әле үземне теге начар хис итәм синең шушы гамәлеңнән соң. Бераз гына уйлап карамыйсыңмы? Һәр вакытта баланың үзенә бирергә кирәк. Нәрсә белән бетә моның ахыры? Кечкенәдән үк. Кечкенә вакыттан ук баланы берәр нәрсә эшләде икән, аның ахыры нәрсә белән бетәсен, нәтиҗәне бала үзе чыгарга тиеш. Һәм инде син дип сүкмәскә кирәк, мин дип әйтергә кирәк. Миңа ошамый. Синең менә бу гамәлең. Син дип, син тигләй, син булай, личностька китергә ярамый бер кайчанда. Бөтенләй дә әти-әни бер-берсе белән аралашканда да, бала белән аралашканда да. Шуның өчен баланы әрләгәндә саграк булырга кирәк. Мин сине бик яратам. Елмаеп кына. Ну, син бүген инде телефон белән уйнамыйсың. Мин бит сине бик яратам. Әгәр дә сез әйткәнне үтәмәгән икән бала, аны ишектән килеп күрүгә әрләргә тотынабыз бит. Тагын эшләмәгәнсең инде. Син шундый, син мондый. Юк. Матур гына киләсез бала телефонда, планшетта утыра икән. Мин бит сине бик яратам. Менә шуңа күрә мин телефонны, планшетыңны бер атнага алып куям. Битте шуның белән. Бала елмаюлы йөзне күрде. Яни әрләмәде, шыбырт гына, матур гына алып куйды. Гаилә бәйрәмнәрендә саулык, сәламәтлек һәм бәхет белән бер рәттән әти-әниләргә балагыз тәүфиклы булып үссен дигән теләкне дә яңгыраталар. Без дә үз чиратыбызда сезгә балаларыгызның уңышларын һәм бәхетләрен күреп яшәүне телибез. Хозур ТВ телеканалында бәрәкәтле гаилә тапшыруы тәмам. Сезнең белән мин Гөлшат Мингазизова булдым.